Чирата хадис Ган Әби Хурайрата. Ган Әби Хурайрата марфуган Әби Хурайра хәбәр итә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Әла унаббиукум би әһли җанна." Мин сезгә җәннәт әһелләре турында хәбәр итимме ди, менә монда кил әле. Мин сезгә җәннәт әһелләре турында хәбәр итимме ди. Ад-дуафаул аль-мазлумун. Җәннәт әһелләре ул, ягъни золымлык күргән зәгыйфь кешеләр. Ягъни аларга карата кешеләр золымлык күрсәткәннәр. Әлә унәббиукум би әһлин-нар. Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, мин сезгә җәһәннәм, ягъни ут әһелләре турында хәбәр итимме? Күллү шәдидин э, җәгъзари. Җәһәннәм әһелләре һәрбер каты, кырыс булган тәкәбер. Һәрбер каты, кырыс булган тәкәбер. Шуңа күрә җәннәт әһелләренең сыйфатлары нинди? Алар зәгыйфь кешеләр. Зәгыйфь кешеләр, аларга карата күбрәк золымлык ясыйлар һәм алар бер кешегә дә золымлык китермиләр. Һәм ут әһелләренең сыйфатлары нинди Алла сакласын? Алар каты, алар кырыс һәм алар тәкәбер. Тәкәбер. Тәкәбернең бер мәгънәсе ул хаклыкны кабул итмәүче кеше. Аллаһу алам.